Эйда онлайн представляет истории из детства сильных и независимых женщин. Kızlar, bu hikayeler bizning için. Onlarni etilerimiz, enilerimiz, ebilerimiz, babaylarimiz, inilerimiz, abilarimiz bilen birge tınlayık. Onlarni Eyda online proyekti hazırlagan. Сегодня читаем и слушаем о детстве журналистки Фариды Хамид, которая долгое время проработала на радио «Азатлык», где она была автором программы «Мир женщин», а также аналитических передач. К рассказу прилагается аудио и словарик. Эту серию слушайте в YouTube, в специальном плейлисте ВКонтакте, а также мы есть в Facebook и Инстаграме. Слушайте нас вместе с детьми. Фәриде дейм. Бөлмәңне жиыштырасыңмы, юкмы? Жиыштырам, әнием, жиыштырам. Туқта, минем бер эшем бар әле. Иртән иртүк 4 яшьлек Фәриде ниһаять үзен күптән борчыган сорауга җавап табарга дип карар кыла, план төзи һәм аппак исемле кечкенә этен ияртеп, 3 тәгәрмәчле велосипедка атланып, Аллаһы Тәгаләне эзләргә чыгып китә. Ярамый, Аллаһы кушмый диләр. Кайда соң ул Алла? Ни өчен аны мин генә күрмим? Күктә ул, сине күрә диләр. Иң биек бинага менеп карыйм әле шуны. Фәриде 7-8 яшьләренә кадәр Кытайның Харбин шәһәрендә геттода яши. Гетто ул чит җирдә ябылып яшәгән кешеләр. Туган җирләреннән китәргә мәҗбүр булган татарлар Кытайның Харбин шәһәренә килеп урнаша. Әти-әниләр балаларны геттодан читкә чыгармый. Кытай телен белмәгәнгә, андагы горыф-гадәтләр белән таныш булмаганга куркыныч тоела уларга. Фәриде Аллаһы Тәгаләне эзләр өчен геттоның капкасыннан чыгып китә. Чатка чыккач, ул кытайлар яшәгән биек бинаны күрә. Аллаһы Тәгалә шул биек бинаның иң югары катында да булмаса, кайда булсын инде тагын дип уйлый ул велосипедының тәгәрмәчләрен әйләндерә. Янында дусты Аппак. Бинага якынлашкан сайын Аппакның шикләнүе арта. Көчек Фәридәне аягыннан да тартып карый, өрә дә башлый. 4 яшьлек Фәриде бирешми. Минем беләсем килә дип юлын дәвам итә. Кыз велосипедын читкә куеп бинага кирип киткәндә, Аппак ярсый өрә башлый һәм кире татарлар яшәгән баракларга таба чаба. Фәриде инде максатына ирешмичә кире борылырга уйламый да. Кат-кат менгән сайын аның тезләре йомшый, чит кешеләр арасында аны курку баса. Шул мизгелдә ул әтисен күрә. Аппагы кире өйгә йөгереп, аның әтисен шул биек йортка алып килгән була. Үзе белән булган шул хәлне ул тормышындагы иң зур, иң гыйбрәтле маҗара дип искә ала. Үз сүзле кыю Фәридәгә әти-әнисе балам, җимешем дип дәшә. Әбисе аңа китаплар укый, хикәяләр сөйли. Фәриде мәктәпне бик ярата, бик яхшы укый ул. Кыюлыгы һәм сорауларга җавап табарга тырышуы да аның булачак һөнәрендә булыша. Журналист буларак ул сәфәрләргә чыга, кешеләр белән очраша, алар турында радио тапшырулар әзерли. Дөрес, кечкенә чакта Фәриде очучы булырга хыялланган. Аның ул теләге гамәлгә ашмаган, чөнки мөхаҗирлектә үскән бала практик уйларга өйрәнгән. Бүгенге Фәриде ханым туташларга булмаган хыяллар артыннан чапмагыз, аягыгыз белән җиргә нык басыгыз ди. Ә максат куйгансыз икән, үзегезгә ышаныгыз да аны тормышка ашырыгыз ди. Эта история из серии «Рассказы о детстве сильных и независимых женщин» была посвящена эпизоду из детства журналистки Фариды Хамид Бичури, которая долгое время работала на радио «Азатлык». В этой серии подкастов мы вам рассказываем, какими в детстве были знаменитые татарские женщины,
кто их научил быть сильными и независимыми, помогать и заботиться, любить и уважать. Kızlar, bu hikayeler bizning uchun. Ularni Eyda onlayn proyektda hazırlagan. Читайте нас и слушайте во всех известных вам соцсетях. Мы есть в YouTube, Facebook, ВКонтакте, в Telegram. Каждый день узнавайте новое и интересное о татарском языке и культуре с проектом Eyda онлайн. Изучаем татарский. Соболовас!